Алга таба тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Асанова Тәскирә Юсуп кызын чакырып алам. Бүген ул үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Заречный шәһәреннән кызы Мәстура, кияве Әмир, оныгы Рамил, Кузнецк шәһәреннән кызы Мәсүдә, кияве Слава, оныклары Ильяс һәм Юлия, Заречныйдан улы Әхмәт, килене Зөлфия, оныклары Илдар һәм Алина, кызы Әнисә, кияве Ринат, оныклары Рамил һәм Диана, улы Ансар, килене Эльмира, оныклары Азат, тормыш иптәше Алсу, шулай ук оныклары Азиз, Рамазан, Алим һәм Мәрьям котлап җылы теләкләрен юллыйлар. Газиз кешебез бөек ватан сугышы чоры баласы буларак, кечкенәдән үк күп михнәт һәм авырлык күреп үскән. Аның йөзләрендә булган сырлары җитәрлек кыенлыклар күрүе турында үзләре сөйли. Шулай булмыйча, җырларда җырланганча ул өстәвенә 5 бала анасы да. Күз алдына да китереп булмый, никадәр авырлыклар күргәннәрдер сөеклеләребез безне үстереп аякка бастырганда. Әмма сабыр, мәрхәмәтле әнкәй бер генә дә уфтанып, зар кылмый. Киресенчә, Аллага шөкер кылып, һәр иртәсен сөенеп каршылый. Әниебезне авылда олысы да кешесе дә хөрмәт итә. Барысына да хәлдән килгәнчә ярдәм кулын суза, татлы киңәшен бирә ул. Авылда тирә күршеләр дә үзен яраталар. Аның һәр вакыт табыны мул, кайнар пәрәмәчәләре табында. Үзебез язабыз, үзебез ул пәрәмәчәләрнең исен еракта да сизәбез шикелле. Бөтен яхшы сүзләр, теләкләр сиңа әниебез. Рәнҗемә, кичер үзебезне. Бу дөньяда без бәхетле син булганга әниебез. Киреп керсәк, ачы көебез, шалтыратсак татлы сүзең, кирәк киңәшең, барысы өчен дә сиңа 1000 рәхмәт әни. Озак яшә, кайгы хәсрәт күрмә, сәламәт бул, дугаларыңнан безне ташлама. Барысы өчен рәхмәт, без синнән бары үрнәк алып яшибез. Хәлләрең диеп, әни сырый, бер көн калмый хәлемне белмичә. Шатлыгымны тыеп яши ул, кайгым булса калмый сизмичә. Әнием бәгрем, нинди олы зат син, нинди рәхәт әни диюе. Әнием дип сорау биргән чакта шул сорауга җавап белүе. Әни өчен бала, бала инде. Көн уйлы йөрәк парасын. Ниләр булды, кая югалды ди бирми торсаң бер көн хәбәрең. Исән генә булыгыз сез диеп, елап укый дугасын. Әниемнән изге дуга алам, чөнки беләм кабул буласын. Мин дә кылам әниемә дуга, рәнҗемә дим авыр чакларда. Рәхмәт сиңа, шиксез рәхмәтем, әле син бар мине якларга. Куанышым, шатлык таянышым, сердәшем син, якын дус сыман. Яшә әни, яшә җир йөзендә, якын кешем булып кал һаман. Рәхмәт әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең. Йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклы көч бирдең. Туган көнең котлы булсын әни, юбилеең узсын күңелле. Балаларың бүген сине котлый, шушы инде бәхет түгелме? Безнең өчен күпме тырыштың син, уйладың син гомер юлында. Онытмабыз әни, төпле сүзең, зирәк фикерең, рәхмәт сиңа барсы өчендә. Кадерле Тәскирә Юсуповна, балаларыгыз ихластан бүген кәефегезнең күтәренке булуын телиләр һәм юбилеегыз белән кутлап, бүләккә җыр юллыйлар. Күп үтелгән юллар, эзләр салган еллар, дәвәнием синең битеңә. Ак яулыгың ябып, ялгыз уйга калып, картлык килде дия бүкенемә. Дәвәнием еласы, әбине дуасы, ярдәм миңа барыр юлымда. Сагынып каршы ал, елмаеп затып кал, тәсбихыңны алып,
qarşı al, yılmayıp zatıp qal, təsbirini alıp quluna. Yaşavni anlatıp, irkelep yaratıp, baldan tatlı balam diyesi. İzge uylar bilen, yumşak kullar bilen, İğimden şebeklep süyesin. Deveniyim yılası, evim rığası, yerde mina varır yolunda. Sağınıp qarşı al, yılmayıp zatıp qal, təsbirini alıp quluna. Yazılgan yazmışqa, senin de turmuşqa, merhametsiz jiller qağılgan. Bir küpke tüzegenge, türlüsün körgenge, şeşlerine aqlaq yabılgan. Deveniyem yolası, evim dığası, yerde mina varır yolunda. Sağınıp qarşı al, yılmayıp zatıp qal,